азап икен бәғір утлары, ойсыз, нұрсыз, йылдызларсыз көктей, қар ормандай икен юллары, қар ормандай икен юллары. Тик мәхәббәт көттім ғүмірім буя, мені көкләрдән үзіліп сұрадым. Меңнәр арасыннан үзілеп табып, мин яраттым, сені яраттым. Меңнәр арасыннан үзілеп табып, мин яраттым, сені яраттым. Исәнмесез? Исәнмесез. Наил, Искәнем, хәлләрең ничек синең? Әйбәт. Башың авыртмыймы бүген? Синең? Минеке дә авыртмый. Хәзер авыртмый инде. Ярар. Безгә өйгә керергә кирәк. Әйдә ул. Юк, керәсем килми, уйнасым килә. Сез мин килгәнгә китәргә телисез ахры. Юк. Наилнең үй эшләрен шисе бар. Мәктәптә укый дисәм, кечерәк күренә кебек. Көзгә укырга керә. Әзерлек төркеменә йөрибез. Аңлашыла. Ә мин полициядән кайтып киләм. Сорау алдылар, аңлатма язуын яздырдылар. Җинаят эше кузгатканнар. Миңа шалтыраттылар. Беләм. Улым, әйдә керәбез. Әнисе көтәдер. Әнисе булса көтер иде дә. Ник? Әнисе юкмы ни? Юк. Улым, тиз әйдә, кил әле монда, кил. Әйдә. Кил улым. Әйдә, өйгә керәбез. Ни хәл, Роза? Сине полицейлар алып китте дигәннәр. Җибәрделәрме ни? Җибәрделәр, Сәймә апа. Таманы күрше тирәләр, шаугыр киләләр. Сине бала урлаган диләр. Төрмәгә утыртмадылармы ни? Юк. Бик гаҗәп. Мин әле сине бер-ике ай тотырлар дигәнем. Илгиз нәрсә дисәң? Кайсы Илгиз? Әле генә сөйләшеп тордың ишаның белән. Илгиз исемлеме ни ул? Белмәгән идем. Саң инде үзеңне төрмәгә утырта язган кешенең исемен дә белмәскә. Илгиз ул. Әле узган айда гына фатирын алмаштырып монда күчеп килде. Аварияга очраган икән. Диңгез буена ял итәргә дип, булар машинада чыгып киткән булганнар. Булар өстенә бер исерек шофер килеп керә дә, кызы, кияүе, хатыны буларның һәлак була. Хәзер менә шул баланы тәрбияләп яши инде ялгызы. Ничек инде анага? Ул бит аңа улым дип дәшә, Наил да аңа әти ди. Мин ул хаттысын белмим инде, кеше сөйләгәнне генә әйтәм. Алай икән. Нишлисең инде шулай язгач? Үзенә берәр хатын табыр да яшәрләр. Мин әйтәм, бу таяклар бик уңайсыз, әллә буема туры килми шунда. Син бит врач. Кара әле. Дөрес йөримме соң мин? Дөресме? Дөрес инде, Сәймә апа, дөрес. Бар йөреп кил. Мин дә өемә кайтам. Ярар, киттем, йөрим әле йөри алган чакта. Әкрен бир, үзем күтәрәм. Рәхмәт яусын. Буларны соңрак алып китәрмен инде. Ярый торсыннар, комачауламыйлар бит. Ашарга да сорамыйлар. Әйдә, үт. Кил, утырып тор бераз. Беләсеңме, синең өчен шатланам гына. Терелеп чыктың, шушы ердән кытыласың. Бик борчылган идем синең өчен. Мин сиңа теге чакларда әллә ниләр әйтеп битердем буга инде.
Искә төшәде, авыр булып китә. Барысы да үткәндә калды. Борчылма. Гафу ит, зинһар. Бердән бер ярдәм итүче дә син булдың. Башка кешегә әйтә алмадым. Светлана, борчылма. Бар да яхшы булыр. Менә шушы кыйнап торган ирдән китүеңә шатланам гына. Күзем ачылып киткән кебек булды. Тыманда яшәгәнмен икән. Ничек түзгәнмендер, белмим. Мәхәббәт шулай итәдер инде. Ярый, китим инде. Рәхмәт сиңа. Әйберләрне урнаштырырга кирәк. Ярый. Андрейга адресыңны әйтмәгәнсеңдер? Юк, әйтмәдем. Эзләп таба күрмәсен. Зинһар өчен адресымны әйтмә. Син бит әле миңа да адресыңны әйтмәдең. Әйтмәдем шул. Беләсеңме, Дилә? Бер әйбергә шатланам. Табиблар киләчәктә бала таба аласың диделәр. Ана булудан да мәхрүм калган булсам, ни эшләр идем? Борчылма, Света. Сине якты киләчәк көтә. Жан сүземә. Менә мин әйтте диярсең. Минем күрәзәчелек сәләтем бар. Син әйтерсең инде. Җуата беләсең. Рәхмәт сиңа. Сау бул. Сау бул, Света. Хәерле көннәр, кадерле инста дусларым. Хәлләрегез ничек? Нинди яңалыкларыгыз бар? Менә миндә яңалыклар шактый. Хәтерлисезме, без сезнең белән гаиләдә көч куллану турында сөйләшкән идек. Мондый яман эшләргә үз вакытында нукта куймасаң, фаҗиганың булганын көттә тор. Ләкин иртәме, соңмы аек акыл җиңеп чыгачак. Ә сез ничек уйлыйсыз, дуслар? Мәхәббәт хакына кыйналуга түзеп яшәү кирәкме? Мәхәббәт ул авыртумы? Сөйгән кешеңнең нинди хаталарын кичерә аласың? Менә шул хакта языгыз әле миңа. Сезнең белән мин Дилә Бәширова идем. Исәнмесез, Илгиз? Исәнмесез? Кіргіз. Илгиз, миңа сезнең ярдәмегез кирәк. Нәрсә булды? Бер нәрсә дә булмады. Бер сорауым бар иде. Миңа сезнең белән сөйләшергә кирәк. Кызык. Хәзерме? Әйе. Узыгыз. Рәхмәт. Наил, балакайым. Хәлләрең ничек сине? Башың авыртмыймы инде? О, нинди матур рәсемнәр ясыйсың икән син. Молодец. Кара әле. Мин бит сиңа фломастерлар алып килдем. Менә бу сиңа. Мин ашарга пешерә идем. Теләсәгез, сез монда утырып тора аласыз. Әйдәгез, мин сезгә ярдәм итәм. Әйдәгез соң. Хатын-кыз пешергән ризык икенче төрерәк була. Нәрсә эшлим? Нәрсә пешерәсез? Аш пешерәм, ит пешеп чыкты инде. Сез суган турага яратасызмы? Минем иң яраткан эшем. Шулайдыр дип уйлаган идем инде. Кишере дә булса, кыздырып, ашка салсаң, тагын да тәмлерәк булыр иде. Бар, менә. Мин бәрәңгәр читырам. Нәрсә турында сөйләшмәкче идегез? Былай бер-ике сүз белән генә әйтүе кыен инде.
Башта үзем турында сөйләп китәсем килә. Сез минем исемемне дә белмисездер. Минем исемем Роза. Мин шәфкать туташы булып эшлим. Улым бар иде. Ул бер кызга үлеп гашыйк иде. Башта матур гына йөрделәр. Аннан соң кыз аны ташлады. Менә шуны күтәрә алмыйча. Улым үзенә кул салды. Суга сикерде. Кайгыгызны уртаклашам. Бик авыр фаҗига. Озакта үтмәде. Ирем йөрәк авырыннан китеп барды. Мин бөтенләй ялгыз калдым. Менә шуннан соң ул кызны күрә алмаслык хәлгә җиттем. Бар дөньям аннан үч алу теләге белән яна башлады. Ул кыз гаепле түгел инде, Роза. Юк икәнен аңлыйм. Акылым белән аңлыйм. Ләкин İşte менә монда. Күңелем, әгәр дә менә ул кыз улыңны ташламаган булса, мондай кайгылар килмәгән булыр иде ди. Үзгәләп атардай булам. Болай яшәүе бик авырдыр бит. Бик авыр. Шуңа күрә сезгә соравым бар. Сорагыз. Әти, син нишлисең? Бәрәңге әчием улым. Менә аш пешерәм. Закламый аш ашарбыз. Мин арды мультик карарга ярыймы? Бар инде бар, кара. Тик үз бүлмәңә кереп кара. Соңыннан синең белән үй эшләреңне эшләрбез. Ярыймы? Ярый, рәхмәт. Әйдәгез, монда кереп сөйләшик. Сезгә дә авыр кайгылар килгән дип ишеткән идем. Әйе, булды хәлләр. Аварияга очрагансыз. Шулай. Наил белән без икебез исән калдык. Хатыным, кызым, киявем үлде. Ниндидер бер кеше аркасында, бер исерек аркасында күпме кешенең гомере өзелгән. Аны ничек кичердегез сез? Лаякал исерек килеш рүлгә утырган кешене мин ничек итеп кичерергә тиешсең? Ул бит аягында көчкә басып торган. Ул исән калды. Әч кешенең гомере харап булды. Кеше үтерүче. Җинаятьче, андыйлар төрмәдә утырырга тиешләр. Димәк, сез дә минем кебек газапланып яшәйсез. Юк. Мин тынычландым. Ничек? Ничек тынычланырга соң? Менә мин дагалар да укып карадым. Психологка да бардым. Бер нәрсә дә ярдәм итми. Күпме вакыт узды. Мин сине бик яхшы аңлыйм, Роза. Мин дә башта ул кешене үзгәләп атардай булдым. Аракы белән кайгымны басарга теләдем. Онытыласың, җиңелрәк булып киткән кебек. Наилне карарга кирәк иде. Кодалар минем ишкәнемне күреп Наилне алырга теләделәр. Шунда гына уйнап киттем. Алай икән. Ишүгә сабышырлык шул монда. Бер ялгызың калгансың. Юк. Ярдәм итми. Аракы. Авыр гына соңыннан. Аннары кызымны, киявемне, хатынымны кайтарып ала алмаганын аңладым. Ник эшләсәм дә алар кире кайтмаячак. Теге кешене минем искә дә аласым килми. Наилне аякка бастырырга кирәк миңа. Наил. Минем дә улым.
Наил исемлейді. Менә ничек икән. Әйе. Син Наилик кычкыргач, үзәкләрем өзелде. Наилнең бала чагы искә төште. Ул да велосипедта йөрергә ярата иде. Гел курка идем. Ягылыр да имгәнер дип. Кем уйлаган? Болай булып чыгасы. Роза, елап кына бер нәрсә дә эшләп булмый. Яшәргә кирәк. Кирәк шул. Яшәргә кирәк. Илгиз, рәхмәт сиңа. Синең белән сөйләшкәч, ничектер җиңелрәк булып китте. Мине бер тиле дип уйлама инде. Үзең турында сөйләмәсәң, уйлаган булыр идем. Наилне алып качкач, мин нәрсә уйларга тиеш идем соң? Шуннан да, улым бер тиле хатын кулына эләккән дип уйладым. Шулай тиле хатынга охшаганмыни мин? Юк. Булай матур ханым булып күренәсең. Роза, беләсезме? Әйдәгез, Наилне бергәләп ашатыйк әле. Ул мине тыңлап та бетерми. Ә сез хатын-кыз балалар белән уртак тел таба аласыз. Ашатыйк соң. Наил, әйдә ашыйбыз. Хәзер үзем алып чыгам. Наил. Так, тағы берәү язды. Маңа нәрсә дип җавап бирергә инде. Телефон номерын сорый. Нишлим икән? Аккаунтны бетереп ташлыйбыз дидек тә, кызыклы кешеләр язып кына тора әле монда. Ярар. Соңгы тапкыр язам да, булса булыр, булмаса юк. Әйе, исәнсез? Ирек, сез җитез. Танышуыма шатмын. Юк, каршы түгел. Кайчан? Хәзер. Юк, эшем юк. Ләкин бик тиз була түгелме соң бу? Юк, мин каршы түгел. Әйдәгез паркта. Ярый. Күрешкәнчегә кадәр. Сау булыгыз. Әллә авыр инде. Әллә инде карлыккан тавышлы егет булды әле бу. Ирек, мин килеп җиттем. Сөйләшкәнче, сез кайда? Ярый, көтәм. Элек кызлар соңга калып йөрсә, хәзер егетләр көттерәләр. Менә шулай. Ирек? Нинди ирек әле ул? Султан. Нишләп йөрисең монда? Свиданиягә килдем. Син Ирек булып сөйләштең. Җүләр. Дилә, тукта дим. Дилә, барыбер килгәнсең бит, нидә сөйләшик? Мыскыл итәргә килдеңме? Нишләп мыскыл итим?
Шалтыратсам, минем номерны алмыйсың. СМС язмыйсың. Үйеңә шақырмыйсың. Сайтта синең фотоңны күрдем дә, яздым. Мин Ирек белән языштым, синең белән түгел. Үз исемне язган булсам, әллә җавап бирер идеңме? Әлбәттә юк. Ярый, ачуланма. Танышулар сайтында утырасың инде. Тормышың да бик үк яхшы түгел. Ир эзлисеңме? Сиңа нәрсә кирәк? Миңа Дилә, син кирәк. Кирәк булсам китмәгән булыр идең. Сүзең беттеме? Юк. Әйдә сөйләшик. Сөйлә. Дилә, без бөтенләй үк чит-ят кешеләр түгел. Ни дисәң дә без 2 ел бергә яшәдек. Шуннан. Хыянәтең һаман менә монда тора. Әйе, мин хыянәт иттем. Әйе, мин дурак идем, ә син кичердең. Син миңа башка хыянәт итмәм, сиңа тугры булам дидең. Ну, булдыра алмадым. Аннары икенче көнне башка кыз янына киттең. Нишлисең бит, кәҗә бер уҗымга кергәч чыга алмый. Кәҗәнең сакалы бар. Акылы юк чөнки. Әйе, юк, дөрес әйтәсең. Ләкин син мине куып чыгардың, араны үздең. Син мине түзеп яшәр дидең инде, әйме? Дилә, мин хәзер барысын да аңладым. Миңа синнән башка берәү дә кирәк түгел. Чынлап диген. Аңлыйм, мин дурак, ләкин мин төзәлдем бит. Кызлар белән йөреп ардым. Миңа тыныч тормыш кирәк. Миңа да тыныч тормыш кирәк. Дилә. Чык миңа кияүгә. Синең дә карап торган ирең булыр. Минем дә торырга урыным булыр. Балалар үстерербез. Торыр урының юкмыни? Шираттагы бишән куып чыгардымыни? Булды. Җитте, Султан. Онот мине. Мин сине оныта алмыйм, Дилә. Тукта әле. Дилә, син бит юри генә кыланасың. Тукта дим, кил әле, бер кочаклап үбим әле үзеңне. Калдыр әле, нишлисең син? Җибәр диме? Җибәр мине. Султан! Егетләр! Егетләр! Султан! Султан! Җибәр! Җибәр, Дилә, син! Җибәрегез! Җибәрегез! Султан, бар! Кит! Үтенеп сорыйм, кит! Кит! Рәхмәт сезгә. Сән булыгыз. Нәрсә булды дип сорап тормыйм инде. Курыктыгызмы? Бераз бар шул. Алайса әйдәгез, мин сезне озатып куям. Бик әйбәт булыр иде. Кайсы урамда торасыз? Төзүчеләр урамында. Мин ана шул якка әйдәгез. Исемегез ничек? Дилә. Минеке Фәнис. Танышуыма шатмын. Мин дә. Бәйләнчек егетләргә шак катам. Яхшылап кына танышып булмый икәнми? Элекке йөргән егетем ул минем. Шундый шибәр кызны кулыннан ычкындыргач, үзенә үпкәлидер. Аңа шибәрлек кирәк түгел, ә башка нәрсә кирәк. Сәлам. Дуслар, минем тагын сезнең белән уй-фикерләремне бүлешәсем килә. Хәтерлисезме, мин сезгә бер вакыт ирад нинди булырга тиеш дигән сорау биргән идем. Сездән бик күп җаваплар килде. Ирад сине яратырга, синең турында кайгыртырга, сиңа игътибарлы булырга тиеш дидегез. Һәм тагы бик күп фикерләр әйттегез. Һәм мин бүген шуларның берсен үземдә тойдым. Ирад яклаучы да булырга тиеш. Беләсезме, яклаучың булганда шундый рәхәт икән ул. Без бит барыбыз да үзебез булдырабыз дип эшләргә күнеккән. Көчле хатын-кызлар булырга, феминисткалар булырга өйрәнгән. Хатын-кызга гомумән көчле булу кирәк микән ул? Сез ничек уйлыйсыз?
Айгөл. Бірінші іш күнің білән сені. Рахмет. Бұл шешекілер сиңа? Хыш көтмәгән идем. Рахмет, шундый матурлар. Нәғ үзің кебек. Рахмет. Нишек балалар белән эшләү ушадымы? Ой, Рафаэль, миңа шундый эши. Мин гомер буе шунда эшләгәнмен кебек. Бик әйбәт. Балалар да үзеңә ияләште. Әйе. Мин аларны бик яратам. Нишек өйдә аңлаштыгызмы? Әти-әниң белән ниндидер кыенлыклар килеп чыкты дигән идең. Барысы әйбәт, яхшы, аңлаштык. Ярар, әйбәт. Егетең каршы түгелме? Егетем юк шул. Юк. Юк. Айгөл, шушы сүзләрне көткән идем дә инде мин. Бүген сине озатып куйсам ярыймы? Кафега кирип сөйләшеп утырасым килә синең белән. Көтелмәгән тәкъдим. Мин риза. Ярар. Алай булгач мин сине машинамда көтәрмен. Ярый, мин хәзер киенәм дә чыгам. Ярар. Хөрмәтле укытучылар, кадерле төркемдәшләрем, сезнең игътибарыга хатын-кыз ялгызлыгының иҗтимагый психологик аспектлары темасына язылган чыгарылыш курс квалификация эше тәкъдим ителде. Ялгызлыкның берничә сәбәпләре ачыкланды. Бар яктан да килгән ир-ат образы эзләү, хатын-кызларның лидер булырга омтылулары, озак очрашып йөрү, Өметләр акланмагач, барлык иратларда бер төрле дигән нәтиҗә ясау һәм башка сәбәпләр күрсәтелде. Аңлашылды. Рәхмәт. Сорау ялгызлыкны ничек җиңеп чыгарга мөмкин? Һәр очрак индивидуаль каралырга тиеш. Әгәр хатын-кызга ялгызлык хиссе яшәү өчен кыенлык тудыра икән, ул чагында психолог ярдәме таләп ителә. Тагын сорауларыгыз бармы? Юк. Утырыгыз. Рәхмәт. Әйтисе тиң. Кем булыр микән ул? Ошеле? Ой, кызым! Айгөл, кызым, нигә үз ачкычым белән генә ачмадың? Сәламсез бит иде. Өйдә булгач, миңа шулай звонокка басып кирип уңайлырак. Ой, өйдә күптән булмаган кебек. Бер нәрсә үзгәрмәгән үзе. Бездә нәрсә үзгәргә тиешсең? Син киткәч, ялгызы гына утырып калдык. Менә яшәгән ди карт белән карчык. Алай димә инде, әни. Мин килеп йөрим бит. 14 көн кызым, 14 көн ул 2 атна булганың юк монда. Әйе, аның каравы минем сезгә әйтәсе яңалыгым бар. Нинди яңалык? Нинди яңалык? Әти, әни, 2 яңалыгым бар. Икесе дә әйбәт. Мин бию студиясында эшли башладым, һәм ул эш миңа бик ошый. Ансың беләбез инде. Әйе. Бу студияның җитәкчесе Рафаэль исемле бер егет. Бу аның шәхси студиясе. Без аның белән бик дуслаштык һәм хәзер очрашып йөрибез. Ул минем егетем. Алай икән. Егете әйбәтме соң? Бик әйбәт, әни. Кызым, ул егет белән безне таныштырасыңмы соң инде? Озакламый. Әле тагын бер яңалыгым бар сезгә. Кара әле. Кызыбызның килмичә торуы ничек әйбәт булды. Гел яңалыклар гына тыңлап утырабыз хәзер. Нинди яңалык? Рафаэль фатирында үзе генә яши, һәм ул миңа бергә яшәргә тәкъдим ясады. Өйләнешмәгән килешме? Никахсызмы, кызым? Юк, кызым, никахсыз ярамый. Аннан соң никахны укытабыз диде. Юк, кызым, башта никах укытабыз, аннан соң бергә яшисез. Әти.
Көтелмәгәнрәк нәрсә булып чыкты бит әле, кызым. Безне дә аңларга тырыш инде. Ничек инде бердән бер кызыбызны ят белмәгән кешегә биреп җибәрик ди. Шулай булып чыгар дип уйлаган идем аны. Әти, әни, мин сезне бик аңлыйм. Ләкин бу мәсьәләне мин үзем хәл итәм, ярыймы? Юк, башта бит инде егет килеп, менә кызның әти-әнисеннән рөхсәт сорарга тиештер. Башта сезнең белән үзем сөйләшәм, аннары таныштырырмын дидем. Әтисе, борчылма инде. Башта күрик җегетне, нинди икән. Әйе. Сез барсын да беләсез инде. Ә син барсын да үзең хәл итәсең. Шулай булгач монда килеп сөйләп тә тормасам буладыр, әйе. Юк инде, әти, булмый. Дөрес әйтмисең. Мин үземчә яшәргә телим, ләкин миңа сезнең фикерегез бик кирәк. Сез бит минем иң якын кешеләрем. Ә сез миңа шәй дә тәкъдим итмисез. И кыз, шыннан да. Әйдәгез әле. Шәй эчә сөйләшик әле. Ашыйсың киләме, кызым? Кызым, башта никах, аннан соң гына бергә яшисез. Нәрсә эшлим? Нәрсә булышым? Утыр. Аша. Тыңлыйм һәм буйсынам, иптәш майор. Наил, улым, ашыйсыңмы? Юк. Күптән түгел генә ашаган иде. Озакламый мәктәпкә барабыз. Безнең белән барасыңмы? Үзегез белән алсагыз, әлбәттә барам. Димәк, бергә барабыз. Берәр нәрсә булмагандыр бит. Бик кызык карап торасың. Юк, булмады. Шуны сорамакчы идем. Роза, сиңа безгә килеп йөрү кыен түгелме ул? Юк, Илгиз. Мин бит күрше подъездда гына яшим. Сен харышын. Кулма мине. Юк, син нәрсә курга җыенмыйм. Син бит миңа ярдәм итәсең. Хәтта минем туганнарым да алай итеп ярдәм итмиләр. Син миннән туярсың дип куркам. Артык керергә дә тырышмыйм. Ләкин аякларым үзеннән үзе монда килә. Наилне ерактан булса да күрәсем килә. Менә шуңа күрә әйтәм дә инде. Роза, кал син бездә. Наил белән минем янымда. Бергә яшик. Син дә ялгыз, мин дә ялгыз. Әгәр дә инде мондай аксак ир кирәкме дисәң генә инде. Илгиз, сиңа минем белән авыр булмасмы? Мин бит ялгыз яшәргә өйрәндем. Гаилә тормышын бөтенләй онытып та бетергәнмендер. Бергәләшеп өйрәнербез. Нәрсә, син мине әллә идеаль дип беләсеңме? Минем дә үзем тараканнарым бар. Аша иде, аша. Ашын соңы беткәндер. Рәхмәт сиңа, Илгиз. Барысы өчен дә. Менә Нуриевлар клиникасына килгән идек әле. Мондагы табибларны бик мактыйлар, кызым. Әтиең анализларын алырга кирип китте. 3 көннән соң китәбез инде, кызым. Крутушка санаториясенә. Казан читендә генә, бик якын. Әнә, әтиең чыгып та килә инде. Айгөлме? Миннән сәлам әйт. Әтиең сиңа сәлам әйтә. Сиңа да сәлам. Рәхмәт. Безнең яңа санаторийга кил, кызым. Әтиң әйтә, безнең яныбызга санаторийга кунакка килсен ди. Карармын диде. Ярый, кызым. Хуш. Булдымы? Булды бугай. Хайда. Китәсе генә калды. Менә.
Барсы да әзір, әйде. Ой, кімдер мекен, менің көрші егетлерім екен бит. Воу, неге де бар. Тоқтағыз әлі менің бит сөзге көштенешім бар. Мәлі, бөлешіп ашағыз ярар ма? Рахмет. Сәлі болсын, ярар. Балалар, қайттығыз ма? Әйдәгіз, исән сағына қайтып жеттігіз ме? Исәнме? Исәнме, балам, исәнме, әйдәгіз. Ришат, таныш болығыз. Менің әнейім Ғалия. Бұл менің егетім Ришат. Исәнмісіз, Ғалия апа? Исәнме, балақа, исәнме, матырым, исәнме. Әйдәгіз, балалар. Шәйім қайнаған, ашым пішкен. Әйдәгіз. Күштенешлеріні гіне алып керейік. Қызым, нендей күштенешлер енді. Сен меңа өзің күштенеш бит. Хаман шулай түйеліп қайтасың, Әнең, сен де шулай дейсің енді. Әйдәгіз, балалар, әйдәгіз, үйге кірербіз, әйдәгіз. Әлі балалар, сыйланығыз әлі. Міне қайнар үшпішмақлар. Сыйланығыз әлі балам. Міне шылай. Нендей дәмлі көрін әлі. Ришат, шәй ясайым мұ тағын? Ясағыз, Ғалия апа. Бер әлі. Шәйгіз бик дәмлі. Дәмлі болмайша. Біз яшаған жерінің шишмә суыннан ол. Аның дәмі ішкен сайын тілішінде 3 сағат тұра. Олай оқ түгел бетінде арттырасың. Йоқ, бір де арттырмем, қызым. Шыны шылай. Әйдәгіз әлі, сыйланығыз әлі, отырығыз балалар. Әйді. Яшаған орнығыз бик матур. Жей күндерінде ял итәргә ебәттірмінді. Әйбәт кінәмі, шет еллерің бір яқта тұрсын, жұмақ кебек енді. Ол сулары, ол таулары, ол орманнары. Вақыт шондай тез еді. Әлі қойшан ғана бет оппаға қар еді. Қаш. Қазір енді жайда жеттеймін. Балалар, ғымыр шулай бек тез ұзайынды ол. Қышының бетін ашсаң, яз көріне, язның бұсағасына бассаң, жай келіп жете. Міне шулай. Ғымыр өте де кете ол. Ғымыр өте дегеннен планларығыз нешігірексің, балалар? Ришат, сен айтым, әнжені тыңлаған барансы. Планлар зордан біздің, Ғалия апа. Мен ұзақ өйлі таран кіші түгіл. Қызығызына беге ұшаттым, яраттым. Халықларда тұры келе, башқа бірі мұндай қызына алып кеткенше, сіздің қайыр Фатиха қызын сұрарға қайттым. Әнжені меңа кеуге берігіз. Балалар, қызым ризамысың? Риза не. Менің өзіме де күтілмеген болды әлбі. Балалар. Бақытығыз мол болсын. Менен қайыр Фатиха. Ришат, әншіні рәншітме ярайма. Матурғына, әйбеткіне яшәгіз.
туйлар үткәребез Алла бирсә. Рәнҗетмә Мугалия апа. Мин мондый кызны күптән эзләдем. Исәнмесез? Исәнмесез. Гафу итегез, әйтә алмассызмы, дәвалану корпусы кайда икән? Менә ул корпус. Ярый, рәхмәт бик зур. Сез безгә дәваланыргамы? Юк, кунакка. Рәхмәт. Хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көн, Рөстәм Вильданович. Исәнмесез. Бу шибәр кыз сезнең кызыгыз булып чыктымы? Әйе, таныш булыгыз. Бу безнең кызыбыз Айгөл. Бу безнең бик шәфкатьле табибыбыз Рөстәм Вильданович. Бик шатмын. Ярар, ял итегез. Между прочим, өйләнмәгән егет. Ни, кызым. Исәнме, Энҗе? Исәнмесез, Роза апа. Бу матур егет кем икән бу? Энҗе, хәтерлисеңме, теге вакытта минем яныма килгәч, төшеңне сөйләгән идең? Әйе, хәтерлим. Наил төшемә кергән иде. Мин әни янына кайтармын дип әйтте дигән идең. Әйе, исемдә. Менә Энҗе, Наил кайтты. Минем тормышыма Наил кире кайтты. Таныш бу, менә бу кечкенә малай, Наил, минем улым. Ничек инде? Менә шулай. Наилнең әтисе белән бергә тормыш кырып җибәрдек. Наил мине тормышка яңадан кайтарды. Наил, исәнме? Мин Энҗе булам. Мин монда ерак түгел, матурлык салонында кешеләрнең чәчләрен матурлыйм. Мин Наил, мин рәсем ясыйм. Шулаймы? Туктале, тукта. Минем бит бик матур фломастерларым бар. Мин аларны сиңа бүләк итәм. Рәхмәт. Бик матур рәсемнәр яса. Эшкә дип алган идем. Бигрәк сөйкемле бала. Әйе, Наилем кире кайткан кебек. Исеме дә туры килә бит әле аның. Наил. Кызык. Сез үзгәргәнсез шул. Ничектер, икенче төрле дип әйтимме, күзләрегездә нур барлыкка килгән. Әйе, үзгәрдем Энҗе. Тормышның ямен күрә башладым. Мин сезнең өчен бик шатман, Роза апа. Энҗе, син мине гафу ит. Авыр сүзләр әйттем сиңа. Роза апа, мин бит аңлыйм, барсын да аңлыйм. Ай, үз балаң булмыйча аңлыйсың микән? Үз башына төшкән кеше генә аңлыйдыр бу кайгыларны. Кеше башына төшерергә язмасын инде бу хәлләр. Әйе. Син мине гафу ит, Энҗе. Рәнҗемә дә, үпкә дә саклама, ярыймы? Юк, Роза апа. Күңелемдә сезгә булган үпкәләрем калмады инде. Бәхетле яшәгез. Сез үзегез дә мине кичерегез, чөнки ул вакытларда мин дә сезнең кебек томанда яши идем бит. Тормышта ни генә күрсәң дә, яхшыга омтылырга кирәк. Караңгы көннәрдән соң да яктылары килә икән, Энҗе. Нәкъ шулай, Роза апа. Энҗе, бәхетле бул син дә. Наил, исән сау бул, ярармы? Пока-пока. Ярармы? Сау бул дигән ул. Сау булыгыз. Ярар, сау булыгыз. Кызлар, шулай гына торыгыз, шулай гына. Кызлар, сезне күрүемә мин шундый шат.
Диле. Син молодец. Қолың жеңіл болды. Бірнеше ай ішінде егетлер белән таныштык. Әгәр дә син кузгатып җибәрмәсәң, һаман шулай ялгыз йөргән булыр идек әле. Инде тормыш курасы гына калды. Бигрәк кызык килеп чыкты бит әле бу. Чыннан да, әгәр дә максат куйсаң, була икән бит. Әдиләбез диплом язды. Аны яклады да егетләр белән йөрергә вакыты калмады. Сез шулай дип уйлыйсызмы, дусларым? Дилә, Әллә син дә. Нәрсә? Мине сездән читтә калыр дип уйладыгызмы? Үзем дә әйтергә курыктым, күз тиерди. Солтанны гына кичердем димә миңа. Юк инде, Султан үткәндә калды. Алай дисәң, нәкъ менә Султан безне Фәнис белән күрешергә сәбәпче булды да инде. Кем белә, ул булмаса бәлки мин һаман чынлап та ялгыз йөргән булыр идем. Димәк, безнең яңа егетебезнең исеме Фәнис. Ярый, Айгөл, синең хәлләрең ничек? Ничек дип, әти-әнинең ризалыгын алмыйча булмый икән ул кызлар. Аларның бәхиллеге кирәк икән. Бигрәк дөрес сүзләр, Айгөл. Шулай да? Минем сезгә әйтер яңалыгым бар. Инде сузма силе. Хәзергә әйтми торам. Минем сезгә тәкъдимем бар. Әйдәгез бу атнада, ял көннәрендә егетләр белән җыелышабыз да танышабыз. Менә шунда барысын да белерсез. Бигрәк яхшы идея. Мин ике куллап риза. Мин дә инде кайчан таныштырырмын дип йөридем. Булды, алайса җыелабыз. Әйдәгез. Авыр икән сөю шылбырлары, газап икән бәгырь утлары. Айсыз, нурсыз, йылдызларсыз күктә, кар урманда икән юллары, кар урманда икән юллары. Тик мәхәббәт көттем гомерем буя, мине күкләрдән өзелеп сорадым. Меңнәр арасыннан өзелеп табып, мин яраттым сине, яраттым. Меңнәр арасыннан өзелеп табып, мин яраттым сине, яраттым. Эссе шүлдә мин бер юлчысыман, кайсы якта өмет